Балаларны беренче сыйныфка кабул итү буенча чыннан да махсус таләпләр бар. Россия Федерациясе Мәгариф министрлыгының 2020 елның 3 февралендә гамәлгә кергән 159-04 номерлы хатын нигезендә укучыларны белем бирү учреждениеларына кабул итү буенча үзгәрешләр кертелде. Федераль закон кысаларында абыйсы яки апасы укыган уку йортында белем алырга мөмкинлек хокукы бирелде. Беренче сыйныфка кабул итү таләпләренең берсе баланың яшәү урыны мәктәп урнашкан территорияга караган булырга тиеш. Менә безнең Актаныш башлангыч мәктәбе территориясенә 57-нче бистәдә урнашкан урамнар керә. Мәктәпкә кабул итү Актаныш муниципаль районы башкарма комитетының 2020 елның 29 гыйнварында гамәлгә кергән 12-нче номерлы карары нигезендә тормышка ашырыла. Үз территориясендә яшәгән укучыларның әти-әниләренә гаризалар 1 февральдән алып 30 июнь аралыгында кабул ителде. Безнең башлангыч мәктәпкә дә шул ук рәвешле электрон формада Госуслуга порталы аша безнең әти-әниләрдән гаризалар килде. Барлык мәктәпләрдә дә укучыларның 1 классы кабул итү буенча мәгълүмат махсус журналга урнаштырылып барыла. Документларны кабул итеп алгач, без 7 көн эчендә приказ карар чыгарырга тиеш булабыз. Һәм әлеге инде приказ һәрбер мәктәпнең дә сайтына урнаштырылып бара. Бары тик менә 1 июльдән соң без яшәү буенча үзебезнең территорияга карамаган, туры килмәгән балаларны кабул итүне оештырып җибәрдек. Һәм инде әлеге процесс безнең 5 сентябрьгә хәтле дәвам итә. Тагын бер моментны искә төшереп алырга кирәк инде. Ата-ананың гаризасы бер очракта гына кире калырга мөмкин. Ансыда инде класс комплектлаштырылып, буш урыннар булмаган очракта гына. Һәм инде тагын әйтеп узасым килә, башка мәктәпләрдән аермалы буларак, безнең инде башка елларның апрель-май айларында мәктәпкә әзерлек курслары, занятиялар үткәрелә иде. Инде безнең инде укучыларыбыз, балалар 1 сыйныфка кергәндә укытучыга җайлашу максатыннан да өйрәтеләдер, ләкин билгеле сәбәпләр аркасында әлегә безнең курслар булмый калды. Киләчәктә инде без аларны үткәрүне планлаштырабыз. Безнең Тылсым бакча мәктәбендә әлегә кагыйдәләргә нигезләнеп 1 класска кабул итү оештырылды. Бүгенге көндә инде 26 баланың әти-әнисенә гариза теркәлеп, 1 классыбыз инде комплектлаштырылды. Аларга инде Тылсым дөньясында инглиз телен үзләштерү, фән серләрен үзләштерү, спорт белән кызыксыну өчен мөмкинлекләр иҗат, хокукларын без вәгъдә итәбез.